Иске проблема яңа крем чыганагына әверелә. Казан водоканалы илдә биоягылыкка ләм утырымын эшкәртү цехын тәкъдим итте. Процесс тулысынча автоматлаштырылган һәм экологияга зыян китерми. Көн сайын завод 5-7 КАМАЗ тутыра. Шималны кая илтәләр, безнең хәбәрчебез ачыклады. Ләм утырмасының эшкәртү цехының эшен экология һәм торак коммуналь өлкәсендә зур үзгәреш итеп кабул итәргә кирәк. Яңа технология шәһәр эчендә табигатькә дә отышлы. Это первый завод в России по термомеханической обработке илового осадка. До того, как мы ввели в эксплуатацию этот завод, 250 тонн илового осадка мы вывозили на иловые поля, начиная с 70-х годов. Бу биоягулык продукты канализация торбалары буйлап аккан сулардан алына. Мисал өчен 700 килограмм биоягулык 60 күп фатирлы йортта яшәүче 15 мең кешенең тормыш эшчәнлеге продуктларының тулы 4 йөк машинасы белән чагыштырырлык. В день мы сейчас 50 до 100 тонн получаем и сразу возим. Вообще он рассчитан на все очистные сооружения, этот проект. То есть даже, естественно, с запасом у нас, то есть город растет, развивается. Вот, проектная мощность у нас 400 тонн влажного осадка. Биоягулыкны кулланучылар да бар. Гранулалар табигатькә зыян китерми. Алия Галиуллина, Алмаз Хакимов, Татарстан яңалыклары.